Телефон мәхәббәте. Хикәя. Дәвамы. Автор: Әзрәк Гәреева Ақчура. Егет сумка турында алтады. Телефон хәбәрен чынлыкта фәния оқыттаңа. Алсы үз үзенә уйыннан уймақ шықты деп кине әйтә алды. Әмма яктылык белән хәбәр алмашкан өчен күңелендә бу күнү хисе кузгалмады. Шул ук вакытта үзен йөргән егетенә хыянат иткән кыз итеп тә уйламады. Менә көнчил дип кенә куйды. Әйбәтләп тыңлап та тормышы, аңлашмыйча да, асыны гаепләде да дә чыгып чапты. Ала җиңелрәк бит. Шунда Фәния кире әйләнеп керде. Ул асуга үтергеш карашын ташады. Һәм күңелендә җыелган бар ачуын тышка чыгарды. Егетләр синең нинди икәнеңне белмидисең мәлле. Шибер булгачта, барсы да синеке деп улисың мы? шул мине. Бик беләсен килсә, Илфар син монда эшкә килгәнче минем арттан йөри иде. Ә син килдең дә, аның башын әйләндердең. Фәния, мин бит белмәдем. Нигә баштан ук әйтмәдең Мин бит синең арага кергәнне белмәдем. Белмәдем имеш. Юри шулай күрмәмешкә салыштың. Туктале, Илфар бит синең хакта бер сүз дә әйткәне булмады, Әмин бит яңа килгән кеше қоян билим, Фәния. Фәния ул арада тиз генә сумкасын алды да ишеккә таба атлады. Ярты юлда артына бұрылып, ярар алайса. Менә хәзер белдин инде. Һәм безнең арага башка киресе булма. Ишет. Илфар, минеке, шул булсын сөйләшү. Шу. Шулай дип да ишекне бик қаты ябып чыгып китте. Алсу Илфарның үпкәләп китүенә әллә ни җитди карамаган Әмінә мұна сөйінді күңгіліне шымлап тұрып тиді. Демек, Илфар фәния білән ерген жерінен аның білән шыраша башлаған. Бу тұрыда есе ешірген, бәлкі тошлар дип құрққандыр да сүйлемегендір. Шулай ерей тұрам, уланы телефоннан сөйләшкән ішін ғайыплем шығап китә түгіл мұсын? Аңламасын бұ егітлеріне. не ішлесе дә ерей, а қызларға? Қызлар олар шағына бұларға дейіш. Ярангель, ник язмыйсын, үпкеләдің мәлі. Асу мәлікнің сымыз қысын ұқыды да аптырап қалды. Бір неше күн жуаплар жібермегәш, үпкеләген деп ұлаған енді. Шунан қыз көктегі тұрнаға қызығып, қолындағы шіпшіқны юғалтуын ісіне түшірді де башка язма, ұйын тәмам, деп жауап жіберді. Мәлек мұны әлбәттә күтмеген еді. Біріншіден, аның әлі қыз білен алға табада шүт сөйлешесі келейді, екеншіден сөйлешілерін ұйын деп отау шамады. Күтілмеген танышу, шойару, вақыт ұздыру үшін құрылған әңгеме, әм башқа түрлі отасынлар. Әмі ғына түгел, Мәлік язмасқа құшсалар да өз сөзен әйтмей қалдыра алмады. Мен ұйнап утырырға балашаға түгел, Шойару дейсен дүрісірек бұлған бұлар еді. Башқа язмасам да Яктылык синең белән генә бергә. Ярангыл җигап биясмады. Күн арта, көн үтти. Илфар башка күренмеди. Фени аны моны сездirmedи. Асублем бик кирәклегенә эш буынча гына сөйләшди. Мәлек исә баштагы мәлене телефонын эш кулына алып, SMS хәбәрләре җибәрергә ашкыңса да, токталып қалды кемнедер үзе белән аралашырга мәҗбүр итәсе дә, бер таныш булмаган кешегә ялыннасы да Ул арада Петрдан Римма кайтты. Игитене сиздер мәскә тырышуына карамастан, андагы үзгәрешләрне бәлек күрми калмады. Кыз иге төшен элеккеге кебек үзелеп тормый иде. Бер көн мәлекнең телефонында акча асыгына калган иде. Әмма ни өчендер тариф аның кабул Менә шуны ачыклау нияте белән алар икәүләп юлларында шыраған беренче телефон кибетенә юл Юлларында шыраған дип инде шәһәр үзәгендә булганга күрә бик уңайлы җирдә урнашкан кибет иде ул. Мәлик сатучы оператор қызға ни булганын аңлатып берді дә телефонын сузды. Оператор кыз алсу Берни уйламастан телефоны кулына алды һәм із белки номерларын жиганда буталғансыдыр, әййдегіз қабат жейеп қарайқ деп, бұышырға ашықты. Шул вақт телефондағы яраңүл әрәсімін көрді һәм тілсіз қалды. Аннар қашында қызын жетеклі басып тұрған шақты іспай кейінген, киң кейін жеелкәлі яғымлы йзілі егітке көтеріліп қарады. Бу бит яқтылық? Шыннан да жақтылық микен? Yorangül resimin o, uzara sülüşürge yarata tırgan telefonlarda ortak aybir bulurga teyiş bitinde deyip jibergen idi. Kız baptırap bir yegitke bir yorangül resimine qoradı. A anları yegitnin bulundan jitekilegen kızını телефонында қызның telefonunda kızının soqlana eli. Emine bu kürünüş, bu kürünüş kütülmegen halide. Yegitnin telefonun qabat kolunu aldı. Yeni tüge битермеген, битирип такшламаган. Ал соны уйларыndan мөلكнең соравы булды. Бик җиттеп атылган мәлли, не булган? Нигә тариф минем төләүләремне кабул итми? Юк исә һәрвакыт бер төрлешлием? Э, юк, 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 хәзер 1 минут. Мине хәзер ялгыбыз да. Ал со тезгене үзенә үзе ишанмый, менюга кирде. Хәбәрләр бүлеген ашты. Уланда җибәрелгән, кабул ителгән дигән бүлекләрдән үзенә таныш берничә сымыс хәбәрне күрде. Шын, Бу бит яктылык. Аларны тизрәк битереп ташлады. Автомат рәвештә эшләде моны. Шулай кирәктер дип уйлады. Шулай ук рәсемне дә юдыртты. Мәлек анасына монысын ихтибар итеп тормастан телефонын кесесенә шудырды да, Рим моны җитәкләп офистан чыгарга ашықты. Асу аларны артларына карап узатып калды. Мне күптегі турна кім болған икән. Аны инде бигейбәт итеп тотқаннар йраңлі өзі дә обайламастан яқтылықның қызыннан күнләшеп қойды. Шын, күнләшті. Илфаны фәнәге шір күнләшмәді, анды хисләр күнгілін б биләмәді. вақыт сумқысында телефон шалтырады. Бу көптән күрінмәген Илфарде. қотқаты шалтыратты, бір өзілісез шақты вақыты шалтыратты. Лекин асуның Илфарға жауап бересі келмеді. Йоқтылық турында ойланды. Насип болғаш, қора. Кімге сөйлесе дә ышанмаслар иде. Ол йоқтылықны яқыннан да көрді. Хәм, қызын да. шул уй ой асуға ұша бетмеді. Ұша ғына түгіл, ол өзін бек қиын қисетті. Ул бит Илфар турында әйткән сүзләрен ишетеп тә, булай юк күнешмәгән иде. Үзен булай юк кыен хис иде. Ә монда бер белмәгән кешене бер белмәгән кызга күнләп тора. Тилене алып, кемгәдер сөйләсәң, бу төшәбеп күләрләр иде. Бу арада Илфар тизгене шалтыратудан туктамады. Җавап бирергәме, юкмы? Ни шалтырата икән инде? Фениесі ялқытқан мұ? Жуап берсе Фения тағын өпкелер. Бара тек кызларга қызларға қас қызықсыны телефонны аларға әтерді. Тыңлыйм. Қадырды тұңлаушылар хикеяның екенші кесегі тәмам. Иқтибарығыз үшін рәхмен. Ижады каналыма язылып қойсағыз, мен бик шат боларымын. Шулай ұқ коментарийларда қолдырсағыз, рәхәтләнеп ұқырымын. Икірлерігізінің кенешлерігізінің жеткірсегіз де яқшы болар. Келесі үшчырашуларға қадар есен сау бұлып тұрғыз. Ихтирам білен, автор, окушы, азире кире ва үшіра.